Татарның асыл кызлары менә матур чәчәкләр янында басып торалар. Үзегез белән таныштырсагыз иде. Мен Кайбиш районыннан килдем. Светлана Харун кызы. Сез? Мен Тукай районыннан, Сосновый Бор поселогыннан. Менә пешкечләр группасында шулай бавырсаклар пешерәбез. Үзегез пешердегезме? Үзем пешерәм, үзем пешерәм. Бавырсаклар белән чәй эчәбез икән әле. Бергәләп чәй эчәбез, күстәнеш. Безнең күптәнге танышыбыз. Güzel bu ayaklarından Nurdaniye Nizamova менә шушы гармон моңы группасында инде 2 елдан бeri утырабыз, бик яратып утырабыз. Менә бүген сагынышып килдек очрашуга, Чулман буена. Сез? Без дә шулай бу районнан авылдашлар Нурдания белән тоже шулай гармон моңы группасында утырабыз. Гармон уйный белмәсәм дә, бик каты уйнаганны да, җырлаганны да тыңларга яратам. Бигрәк матур, аляп кышыгыз. Үзегез чиктегезме? Әйе, үзебез чигәбез. Субханалла, машалла. Мин Сорман районыннан килдем. Тумышым белән Лениногорск районы Түбән Чыршылы авылыннан, ләкин инде озак еллар хәзер Сорман районында яшим. Гармон моңа группасына үткән ел көз көне кирдем. Һәм бер дә үкенмим. Менә бик теләп шушы очрашуга килдем. Кырдым, Уфадан келдім. Субханалла, машалла. Сіз бұл группада көптен отырасыз ма? Келген бір ел болырға тиіс.
Ничек Башкортстандан да хәлләр? Башкортстанда һәйбәт. Елы сынамак. Жылы? Елы. Башкортстанда иң популяр берәр көйне уйнап күрсәтсәгез иде безгә. Big Chef, yigitlar. Big Chef. Rifat alayım olam, Rifat alayım. Мамадышта шулай гармон уйнарга яратучылар бар ахыры. Әйе, әле мин үзем генә түгел, минем якташта бар, Фәнис дигән дустым бар, менә дигән. Кайда ул? Әле Biz pişirecekbiz plov, Allah bilse, iyi haşlama. Biz Üzbek dostlarımızla yaşadık. Onların rızıklarını pişirirge. Bizim pişirip oturayım. Ну күрсәтегез инде. Алла. Haşlama bular. Менә хашлама шундыйрак була дуслар. Шундый. O'zbekistonning o'zbekcha aytganda dimlama deb aytiladi bu. Sizningcha haşlama deb aytiladi. Bizda ozroq suvlari bilangina. Tega sogida bor aning ichida, ichida, barangisida ham turli tamlashliklar bilan pishiriladi. Sizning ismingiz nechek? Subhan. Subhan shunday tatarcha matar deb сөйләшәсез. Көптәннәнме Татарстанда? Bunda biz 8 yildan beri ishlaymiz, biznes etamiz. Biznes bo'yicha kelganlar shulay borib qaytib yuribmiz endi. Хашлама pişirga öğretəsizmi? Albatta o'rgatamiz. Mana shulay qilib mana qarag'iz. It ko'proq bo'lur ateshmi? No, haşlamada so'p it bilan barangi. Ondan so'ng azroq suv solinadi. No, haşlamada eng muhimi so'g'anda solirga kerak. So'g'on ta'm beradi yaxshi. Mana itning qo'y birsin sirazgina solalarda itning ta'mi tinchlik deb aytmaydi. Yaxshigina qizdirib olinmasa, it bek ta'mi chiqmaydi. Qizdirib olirga kerak boshda yaxshigina ittirib. Ondan so'ng biraz kütürge, soğan salırga, tağın biraz kütürge, ondan so'ng oxirina barangi salırga kerak. İşte ezilmesin için. Tabiatda pishgan xoshlama bu do'stlar. Onda tomat da solinadi, pomidor endi u. Nida? Peres solinadi. Tamga qarab zira, kumin solinadi. Mening kanalda pishirga öğreteceksizmi? Albatta öğretamiz. Rahmat sizga. Plovda öğretamiz albatta. Plovda bo'lajak birazdan so'ng. Plovda ko'rsatirsiz. Rahmat, yarar. Bizda Samarqand plov bo'ladi. Toshkentda tugul, Samarqandda ayrisha boshqa turli bo'ladi. Seni uylasam, yine mınglasam, barışalım yerim, dinlemeyse ay, tügerim size, nazlı yazlarımı, tanıttım bu ay, tanıttım bu ay, tügerim size, nazlı yazlarımı. Bakşada şeşkede Sirinler Eytirsin şatlıktan Yılmaya irinne Tatar halkında her vakitte şeyini bollenişeler, şakşaklenişeler, püroklar bilen İstemli şey, bittemli bu.
Бик тәмле, рәхмәт olsun. Бал хуҗасына тагын рәхмәт булсын. Бик тәмле балык. Умарталарыгыз үзегезнекеме? Обязательно. Менә бүген шакырап килегез. Бал белән сыйларны тагын. Күрән отырам дигән. Шулман буенда безнең яраткан җырчыбыз Резидә Әлмакаевында күрәм. Исәнмесез? Исәнләрмесез? Үземнең иң яраткан җырымны, бәхетне югалтмыйк дигән җырымны бик яратам һәм халыкта бик кабул итте, әйбәт иттереп. Мен Ешел Үзен районы Орыспаға ауылынан Халиулина Әлфия Абдулла кызы була. Мен шигырьләр сөйләргә яратам. Карый фазыл зәңгәр күккә, күктә алтын йылдызлар, бакчада чәчәк тотып, ял итеп йөри кызлар. Вак-вак отлап килә берсе, шәһәр кызыдыр үзе, тирмешән буенда пешкән шомыртлар кебек күзе. Бакча эченән килә ул, бөдрә чәчләрен тарап, үзе уйный, үзе җырлый, фазыл бу кызга карап. Агыйделнең ярларында чәчәк микән, гөл микән, бер әйләнеп күз дә салмый, әллә ул түгел микән?
kim bilsin, olma tugel mi? Tik kız korul eğlenip, bu şiber kızının kulunda yozgı şeşek beylemi. Jıla jıla dibeyde sessiz gelin. Jıla jıla dibeyde sessiz gelin. Hey siz gelin. Sizin Allah yıllarına saklıvererek. Ay canım acımı saklıvererek. Ufak ozan yollarını bağlaları şaşır. Ufak ozan yollarını bağlaları şaşır. Hey bağlaları şaşır. Boşların ağınlar düşse sizde bulursunuz. Hey sizde bulursunuz. Orşa rayonu Mirele oğlundan. İsimiz? İsimim Akimcanov Amil. Arşak kıyın oynap kırsettik hele. Derseniz.
hörmetli tınlauçularım. Mine şuşunday matur yaptı hatireler bilen Şulman boyundaki uçuraşu tamamlandı. Her birinde, her bir ailede Tatar jırı, Tatar mınları üzülmesin. Min sizin bilen sağbulaşam, kilesi uçuraşular hakikaten.